яртысы 5000-дән артыгы Татарстанда язды. Калган 5000-е башка чит илләрдә һәм төбәкләрдә. Мин дә кыскача гына теге саннарны әйтеп китәм. Безнең бу уртак эш. Моны 20-гә якын илдә яздылар. Анда кайбер илләрдә теге Белоруссия кебек, Франция кебек илләрдә 3 кеше җыелып язды. Шулай бит инде менә Татарстаннан ерагайган сайын кешеләр язмыйлар да, азрак сөйләшәләр дә, кызганычка каршы шундый тенденциялар бар. Һәм ләкин минемчә без шушы акция белән кызыксыну уяттык, чөнки бүтән төбәкләрендә, ниндидер ерак авылларында җәлеп итеп татарча диктант оештырган төбәкләр бар. Мин өчен төбәкләрне әйтәм инде шулай. Аларга да рәхмәт, чөнки Татарстанда барыбер моны җиңелрәк эшләргә. Әле азмы күпме без яза беләбез, сөйли беләбез, барыбер ишетәбез, әле анда гомумән аны ишетмиләр дә, язып та карамыйлар, күпләре әле әдәби телне дә белмиләр. Шуңа күрә алар тырышып, ишлеләргә булса да, иклеләргә булса да килеп яздылар. Бу акциядә инде сез үзегез беләсез, билге ул мөһим түгел, шулай бит. Безнең монда төп миссия кешеләргә белем бирү. Әз генә аларны әдәбият белән кызыксындырып җибәрү. Чөнки мин үземнән дә беләм, яшьләрдән дә беләм, әдәбият белән бик аз кызыксыналар. Бөтенләй диярлек исемнәр белмибез. Шул без бер Тукайны беләбез, Габдулла абыйны хөрмәт итәбез, ләкин шул бер исем генә калды кебек безнең, шулай бит. Шуңа күрә быел да без менә Гаяз Исхакыйның, Абдулла Алишның әсәрләрен алдан куйдык. Алар аны һич югы әзерләнәм дип булса да, күз төшереп, әзрәк укып алсыннар дип. Икенче елга да бу тәҗрибәне без киңәйтербез, алданрак сезнең белән әзерләнербез, бергәләп әсәр сайлауда катнашырбыз, чөнки менә күпләр әйтте, менә әсәр авыр булды дип. Әле без уйлаган идек, җиңелчә текст сайлыйбыз дип, Абдулла Алишны сайлаган идек. Әйттеләр, Абдулла Алиш авыр диделәр безгә. Ну, ярый, аны сез инде оештыручылар, әлбәттә сез әйтәсез, авыр түгел дип инде. Сезгә теге Гаяз Исхакыйның берәр иртәрәк язылган әсәрен бирсәң дә, мин уйлыйм, теге алынмалар белән яхшы язырсыз. Ләкин инде барыбер теге читтән килгән булдымы сезнең төбәкләрдә, районнарда менә читтән, урамнан гына килеп кызыксынып керүче? Булдымы? Менә ул да бик мөһим минемчә. Менә без быел бәлки өлгермәгәнбездер дә оештыру эшләрен эшләргә. Теге фәкать мәктәп балаларын, студентларны гына яисә администрация кешеләрен генә җимичә, ничектер менә алдан сез шушы акцияның бер агентлары булып, бер ай алдан җирле гәҗитләр белән, радио, телевидение, бер ярдәмче алып, интернет аша, социаль ширтәләр аша эшләсәгез, без бик рәхмәтле булыр идек. Менә сез безнең шундый бер безнеке түгел инде шушы акцияны, шушы миссияның бер агентлары булсагыз, мин уйлыйм, яхшырак эшләр идек. Без сезнең белән эшләдек чатлар аша, шулай бит, WhatsApp аша. Уңайлы булдымы сезгә? Әллә башкаттымы? Сообщенияларны юк. Минемчә дә ничектер уңайлы булды. Шулай бит, без турыдан-туры элемтәдә иде сезнең белән. Әлбәттә, без һәр вакытта да теге кураторлар аша информация сорап тордык инде. Әзрәк сезне алҗытканбыздыр. Алдан гафу үтенәм, әгәр дә сезне теге башка эшләрдән бүлергә туры килгән булсак. Ләкин бу безнең дә беренче тәҗрибә. Татарча бер моментта 10,000 кеше язганы, әле безнең тарихта да без 10 ел шундый чаралар оештырабыз. Булганы юк. Һәм мин уйлыйм, башка ишкәнем юк минем шундый теге олимпиадаларда да, бәлки аның хәтле кеше язмыйдыр. Менә шулай итеп язганны ишкән юк иде. Һәм иң куркынычы икенче ел турында әйтәсем килә сезгә. Әйдәгез, кем әзер менә икенче елга да безгә ярдәм итәргә, бергә эшләргә шушыны? Менә монда бер кеше күтәрмәде, ни кызык берсе. Икенче елга без үзебезгә шундый амбициоз бер максат куябыз. Шулай бит инде ул зур хыял белән генә яшәп була. Шулай бит теге эшләр башкарып була, чөнки теге чокырга төшеп китсәң дә тау күренә, тегендә синең хыялың име, үскә менсәң дә тегендә барыбер тау күренә. Шуңа күрә теге минлеген дә бетә, теге бөтенләй күңел дә төшми, теге чокырга төшеп китсәң, шундый зур хыял куйдык үзебез өчен. Икенче елга 100,000 кеше шушы көнне татарча диктант язса, мин уйлыйм, әйбәт булыр иде. Һәм килешәсезме, яздырабызмы 100,000 кеше?
Arttan da uylıylar. Менә шундый күз белән карап торалар миңа. Язабызмы 2нче елга 100 мең кешене яздыртабызмы? Яхшы, әйбәт. Шундый шикләнеп кенә ярый. Ничә? Без ышанабыз, мин уйлыйм 100 меңне яздырабыз, төбәкләрне дә, Башкортстанны да. Мин тагын әйтмәкче идем, менә төбәкләр безгә инде анализ ясарга кушалар. Менә шул төбәк районнар ничек язды? Былтыр бит бөтенләй язмаган районнар күп иде, шулай бит. Быел менә бөтенебез дә яздык. Һәм 2нче елга безгә инде менә бик күп эш алданрак әзерләнеп бу эшне башкарып чыгарга туры киләчәк. 2нче елга датаны куйдык хәтта. Алдан әйтеп куям, 19 октябрь 2нче елга татарча диктант узачак. Менә без аны алдан белеп торыйк. Бу эшләрне туйлардан, анда мәҗлесләрдән, конференциялардан бушатып, безнең үзебезнең уртак эшкә менә шулай вакытны багышлыйк. Һәм мен гадәттә микрофон бирсәләр күп сөйлим, ничектер шундый ошый бу эш миңа. Һәм мин сезгә әйтмәкче идем, районнар булышты һәм иң мөһиме безнең шундый яшь команда булды. Без бардык филология институтына, сез беләсез инде, бу инде теге, ничек әйтим, шундый чаралардан әйтергә кирәк, безнең партнерлар булды, ул төп партнерлар, тикшерү эшендә дә катнаштылар, алар текст сайлаганда да, критерийлар эшләгәндә дә. Һәм анда biz кирип студентларга мөрәҗәгать иттек, ярдәм итәргә. Һәм алар, менә сезне алҗыткан кешеләр, бездә гөнаһ саны кадәр юк. Менә алҗыткан булсалар, иң күп гаеп аларда. Алар аша без эшләдек. Алар чынлап та тырыштылар. Һәм мин тәкъдим итәм, менә яшь командалар беренче тапкыр, мин уйлыйм 90% беренче тапкыр гомумән безнең белән эшләп карады. Бәлки башка эшләмәсләр дә инде. Ләкин менә мин тәкъдим итәм яшьләрдән башларга. Сезнең рөхсәттән. Әйдәгез алкышлап алыйк бер-беребезне. Бер-беребезне беренче чиратта. Һәм яшьләрне. Менә безнең монда кураторлар дип язылган рәхмәт хатлары бар. Иң беренче кураторларның башлыгы Галимов Галимҗан Җәүдәт улы татарча диктант акциясын шын мәгънәсендә дөнья күлем чара итеп оештырырга ярдәм иткәнегез өчен олы рәхмәтебезне белдерәбез. Галимҗанга алкышлар. Галимҗан тиз генә. Бу рәхмәт хатына кул куйды Васил Гаязов Шейхразиев. Сез белгәнегезчә ул хәзер Татар конгрессының милли шура рәисе һәм премьер-министрның урынбасары, аның исемнән тапшырам. Яме мен шулай теге рәхәтләнеп сөйлим инде, менә ләкин монсы кул куелган аның исемнән. Закирова Алия Фануровна һәм Курамшина Резида Зөфәр кызы. Алкышлап тиз генә. Талибуллина Рания Илфа кызы. Ялгышлык киткән булса, гафу итерсез. Әхмәтҗанова Гөлинә Марсил кызы һәм Валиева Ләйсән Илдар кызы. Нуретдинова Лилия Шейхинур кызы. Бармы шундый? Лилия әйдә. Һәм Гайнетдинова Алия Линар кызы. Мин тәкъдим итәм фотога төшеп тормаска һәрбер кеше белән, уйлап карагыз, менә моның хәтле кеше фотога төшсә, без акылдан язабыз монда. Гайнетдинова Алия. Шуннан айырым басып төшербез. Шайдулова Лилия Фагимовна һәм Фахриева Ләйсән Маратовна. Бармы шундыйлар? Читкә куеп торабыз. Мифтеева Ләйсән Ринатовна. Әйдә алкышлап алыйк инде туктамыйча. Мин унытканмын, менә Зөһрә ул на самом деле татарча диктантта төп кеше булды инде, Мен спикер сөйләүче генә. Кураторлар, менә моннан шундый термосларны алып китерсез бүләккә. Яме, унытканмын сезгә бирергә. Асадуллина Альбина Рафисовна. Бармы шундый? Мунадиева Айзилә Айратовна һәм Мөбарәкшина Миләүшә Илдар кызы.
Faxriddinova Roila Linar qizi. Mingnulina Ilvina Marat qizi. Qasimova Aliya Kamil qizi. Barmi shunday? Qadirova Firuza Ilfir qizi. Alqışlasan tezroq chiqalar. Hafizova Inzila Hamitovna. Hayda Inzila. Nasibulina Renata Damirovna. Barmi shunday? Yo'q. Galeyev Artur Railovich. Yo'q. Mamliyev Yakub Ulasta bilet tarata. Ham G'ubayeva Kamila Dinyar qizi. Alqışlab olamiz kuratorlarni. Ham aydagi suylashib gali rayonlar bilan. Har bir rayondan bir kishi keldimi? Begaybat. Siz shunday do'st mana nechikdir javobda berasiz bir tilda. Alaysa sizga bergancha mana bu ishlarni tekshirib bizning partnyorlar bo'lib, tilni tub nuqtani uyushtirishga yordam etgan filologlarga ham filologiya institutuna topshiramiz. Ani olib keta Ruzila Rashid qizi Salaxova. В этом году мы хорошо сработали, я считаю, с Казанью. Да? Молодежное управление есть в исполкоме. И мы с ними сделали так, что в каждом районе Казани можно было написать диктант. Мы им тоже очень благодарны и хотели бы вот такую стопку всему комитету вручить. Можно попросить вас, чтобы мы вручили Казани. Qozonda быйыл 1000 kishi yozdi. Tatarcha diktantni har bir yuqori o'quv yurtida deyarli texnikumda u uyushtirilgan edi. Men bilmayman kimlar kelgan rayondan. Ruxsatmi agarda men rayonni aytam, siz chiqasiz. Ruxsat etingiz mana Almat rayonina. Eng ko'p yozuvchilarning birisi Almat. İkinci yılga 5 tapkır arttırabız endi kishilarni. Allah bersin. Birgiz qo'lingizni qising. Bek zo'r rahmat. Almat. Mana bunda birinchi ret ko'rib turib paketlarni, ortdan ko'rinmaylar. Shunga ko'ra aytaylar, paketda bir deylar. Rahmat qo'lingiz. Mensi bu paket butun kishiga tugul, kim kelgan menda erinmisha, yema? Shulay yashaymiz. Yaxshi. В школе Солнца хотим отблагодарить, вручить благодарственные письма. Спасибо. Ola-Buga rayoni. Gruppaga chiqaramiz, отмечать etamiz sizni. Rahmat sizga. Paket bilan fotoga tushigin-da, ato bermadilar derdi. Bugilma rayoni. Kimanda kishdan turib kelgan. Siz edingizmi? Bugilma ekan. Bugilma. Alqishlik. Rahmat. Mana Qozonda da ishlagan edi. Hozir Bugilmadaymi? Bizning kishilar qoyog'ina borsalar-da. Ko'kmara rayoni Zuhraning tug'an yog'i. Alар uchun jo'natgan sizning qo'linroqda mana shunga ko'ra, bilasizmi? Ko'kmaraga olqishlik endi Zuhraning da yuragina moy bo'lsin. Milliy kitobxona, ular bek tirishdilar. Raziz Ismoilovich o'qidi ularda. Aydagiz olqishlik hali. Unda Valiyev Raziz Ismoilovich qadar rahmat xoti bor ekan.
Rahmat sizga bek zo'r uyushtirgani uchun, qo'shilgani uchun. Servis kliyati bunda bormi? Servis kliyati. Ko'pgina texnikumlar yozdilar. Rahim etіңіз. Mana shinapta bizning auditoriyalar, alar to'lay turoqlarda da bor, kliyatlarda da alar bilan ishlash bek muhim. Tuzilish universiteti, Qozonning Tuzilish universiteti. Barmi bunda vakillik? Есть строительный университет. Прошу вас. Rahmat bek zo'r, Tuzilish universitetida bizning men tatarcha сөйләшәмгә дә алар белән архитекторлар белән эшлибез, бик ачык кешеләр. Һәм минемчә монда иң авыр булгандыр оештырырга кешеләрне. Чөнки алар күп яшәми монда, яза белүче кешеләр, минемчә татар кешеләре. Югары Ыслан районы. Әйдәгез алкышыйк әле шундый районда, име? Татар темасын алып. Яңа Шишмә районы. Рәхим итегез. Әйдәгез алкышлыйк, шулай ук. Uyushtirганнар рәхмәт. Biz sizga җибәрәбез яхшы. Буа районы, бармы Буа районы? Карагыз инде калыналарның, алар чынапта күп урында яздырттыгыз, шулаймы? Туйда да шуның хәтле елмайып фотога төшмәгән идем. Тәтеш районы бармы? Тәтешле районы. Алкышлык инде иренмичә. Рәхмәт. Менә кураторлар кем районнар белән эшләде? Танышып, bir-birigizning yüzüгез күзгә күз карашып алыгыз. Крәшин оешмасы быел безнең татарча диктантка кушылды. Кыстыйсы булмады. Рәхмәт аларга бик зур, Николай абый яздыртты аларны. Тел белгече, беләсез инде барыгызда галим. Карагыз әле ничек туры килде Крәшиннәрдән соң Зәй районы. Зәй районы. Рәхмәт сезгә бик зур. 2:20 мин уйлыйм. Яшел Үзән районы. Яшел Үзән районы бармы? Яшел Үзән районы. Бирегез бишне. Арыйбыз дигәндә елмайбыз. Төркия, Германия. Бармы Төркия, Германия монда? Юк, килеп җитмәгәннәр әлеме? Биектау районы. Менә шундый калын. Биектау районы. Алкышлыйбыз инде Биектау иренмич. Лениногорск районы әзерләнә лаеш. Менә шулай тизләтәбез. Лениногорск районы бармы? Лаеш әзерләнә чыга тора. Рәхмәт сезгә. Алайса Теләши районы. Теләшине алкышлыйк.
Қойбыш районы. Қойбыш бүтін язған кішіге рахмет хаты. Егірмеден көбірек алған кішіге пакет жоқ еді, конечно, шайыртам. Мінәгіз. Рахмет бек зор Қойбышқа. Бүтін ауылында диярлік яздырттылар бұғайындалар. Россия Ислам университеті. Бар ма мында? Рахмет аларға бек зор. Аграр университет бар ма мында? Вакилі. Орша районы точно бар, көріп тұра міне. Рамил қызығып тұра. Оршаға алқышлық енді. Рамилнің коллекциясына тамам бір пакет. Конгресстан. Алексеевск районы бар ма? Алексеевск районы. Бар ема? Алексеевск. Апас районы бар ма? Әгір жен ізләгенші Апасқа берер едік міне бұл зур том. Рахмет хатларын. Оқыған кішілеріні де алып келгенлер міне. Алқышлап алайық әлі міне. Икәуләші бейме? Бірігіз пакет тұта, бірігіз рахмет хаты. Рахмет бекзір. Әйдәгіз мен сізге берейім. Біреу күн әміне? Көп? Яры әгіршіге алқышлық. Бейіктау районы. Бар ма Бейіктау районы? Бұтты, еме? Бұнсы қалғаны Бейіктау. Тинчурин театры. Актрисалары, диктантны, міне қатнашқан үшін артистлар танылған кішілер алар ярдам ете бізге еме бұл диктантны ұздырға. Сізге рахмет. Пакет аласың. Яры, қазір Зүхрә білән біз қалған районлар, кім анда келем дейді, келмейм дейді, ләкин келді, һәм башқа мәселелер бойынша айырым келіп сөйләшір, біз мұнда шынки лекторий була. Біз қазір сіздің білән тігінде залға шығып сөйләші бітірір біз. Рахмет баршағызға да келген үшін. Сұрауларыңыз болса yazығыз. 2-ші елға қадар, 2-ші татарша диктантны ұйыштырғанға қадар. Сау болыңыз.